Әлхәмдүлилләһи раббил аламин вассалату вассаламу аля абдихи ва расулихи Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи ва табиихим әҗмәин. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва сәлләм Мәккә мөшрикләре белән Худайбия килешүен төзегәч, әйтеп киткәнебезчә, Фәтх сүрәсе, Җиңү сүрәсе иңә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә. Һәм инде шушы вакытта акыллы кешеләр аңлыйлар, чынлап та бу Мухаммад ибн Абдулла ул Аллаһ Тәгаләнең илчесе икәнлеген һәм инде ахыр чиктә аның эше ислам дине җиңеп чыгачагын аңлыйлар. Шул сәбәпле һиҗри 7 елны, бу инде 629 елга туры килә, э, мәккәлеләр, өч мәккәле Гамр ибн аль-Гас, Халид ибн аль-Валид һәм Усман ибн Тальха дигән сахабәләр, э, дигән кешеләр сахабәләргә әйләнеп китәләр. Болар инде Ул үз вакытының дип әйтик, хәтта кыямәт көненә хәтле дип әйтсәк тә була, э, ислам күгендә иң якты булган йолдызлар дип әйтергә була. Чөнки бу кешеләр үз вакытларының иң сәләтле кешеләре булалар. Һәм инде алар ислам динен кабул итеп килгәч, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм инде э, Мәккә үзенең иң кыйммәтле кешеләрен бирде дип шушындый сүзләр әйткән була. Әлбәттә, бу инде башка халыкларга да бик нык тәэсир итә һәм инде әйтеп китүебезчә, Худайбия килешүеннән соң бик күп кешеләр ислам динен кабул итә башлый, чөнки курайшиләр белән үзара сугышлар булмый, мөселманнар инде иң төп эшләрен кешеләргә дәгъват кылу эшенә инде ике куллап ябышалар. Һәм инде Шушы вакытта Мәдинә э, чорының дәгъватының икенче этабы башланып китә. Бу бу вакыт инде ул э, Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва сәлламның башка патшаларга э, инде җитәкчеләргә хат язышуы белән дә бәйле һәм инде бу вакытта шулай ук хәрби активлык та була. Хат яза дигәннән инде сәхабәләре Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи сәлламгә әйтәләр, Инде патшалар ди бер вакытта да мәхерсез, нилә, мөхерсез хатларны кабул итмиләр ди. Шуңа да пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә мөхер ясап куялар, инде анда Аллаһ, Расул Мухаммад дигән өч сүздән торган мөхер ясыйлар һәм инде Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи вәсәлләм үзенең инде хатларын төрледән төрле патшаларга юллый башлый. Аның кайсы берсе ислам динен кабул итә, кайсы берсе инде исламнан баш тарта, кайсы берсе пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә каршы көрәшергә үк э, ниятли. Мисал өчен, Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи вәсәлләм иң беренче э, илчене җибәрә Эфиопиягә, Хәбәшәгә. Анда Негус э, Асхама әл-Әбҗар дип әйтәләр бит инде. Э, җитәкче аның янына инде пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм үзенең илчесен җибәргәч, шушы хатны укый. Ул инде ислам динендә булган була, э, гафу итегез, насара динендә булган була, христиан кешесе була һәм инде ул пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең хатын алгач, Ул хатны ди күзләренә куеп тора ди. Үзенең утырып торган тәхетеннән төшә һәм инде э, шундук ислам динен кабул итә һәм Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи вәсәлләм җибәргән э, сахабәгә, шушы илчегә үзенең илендә булган мөхаҗирләрне биреп җибәрә, пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи вәсәлләм янына озата аларны. Һәм инде Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи вәсәлләмгә иң яхшы сүзләрне язып юллаган була. Һәм инде Негусны турында әйтәләр, ул инде табигыйн булган дип әйтәләр. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм вакытында яшәсә дә, алар бер вакытта да очрашмыйлар, ләкин ул сәхабәләр аркылы ислам динен кабул итә. Һәм инде ул иң хикмәтлесе пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм вафатына хәтле үк вафат була. Аллаһ Тәгалә хикмәт иясе. Менә шулай итеп ул ислам диненә килә. Аннан соң инде Аллаһ илчесе Хатиб ибн Әби Бальтага радияллаһу анху дигән сахабаны җибәрә Мисыр җиренә. Мукаукис шушы җирләрнең э, җитәкчесе Мукаукис була инде, э, ул инде шундый титул. Аңа хат яза, хат юллый һәм инде э, Хатиб ибн Әби Бальтага радияллаһу анху шундый үтемле сүзләр әйтә. Сиңа хәтле дие үзен бөек булган Раббы дип игълан иткән кеше булды дие. Ягъни шушы җирлектә Мисырда Фиргаун яшәде һәм әнә раббукумул а'ла дип әйтте бит инде сүрәләрдә дә килә. Мин сезнең бөек Раббыгыз дип әйтте. Муса алейхиссалам бит инде анда динне алып килгән була. Ул динне кабул итми ул вакыттагы һәм иман китерми, ул үзен бөек Раббы дип әйткән була. Һәм Хатиб ибн Әби Бальтага менә шу Мукаукиска әйтә, сиңа хәтле булган бер кеше, ягъни сезнең арагыздан, сезнең халыктан булган кеше үзен бөек Раббы дип атады һәм Аллаһ Тәгалә аны юк итте ди. Син ди, аннан гыйбрәт ал ди. Иртәгә синнән гыйбрәт алмасыннар өчен ди. Ягъни ислам динен кабул ит, э, шушыннан гыйбрәт алып, Иртәгә син кәфер булып үлеп, кешеләр синнән гыйбрәт алып алмасыннар өчен дип. Һәм инде шушындай өстәп әйтә, иң ныгы ди аңа курайшилар каршы төшәләр, аның белән дошманлашалар, иң нык дошманлык күрсәтүчеләр яһүдиләр ди, иң якын булучылар насаралар дип әйтә. Ә Мукаукис ул насара була дип әйтәләр. Ләкин Мукаукис ул ислам динен кабул итми дип әйтәләр. Шуңа карамастан пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вә сәлләмгә җәрия ике җәрия җибәрә. Мария Кыптыя киләчәктә ул пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә бала таба, Ибраһим дигән ул бирә аңа һәм инде качыр биреп җибәрә. Өченче хатны пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм Хасрауга, Кисра дип әйтәләр. Хасрау бу инде Фарсы җирләре белән, Иран җирләре белән идара иткән кеше була. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи ва сәлләм үзенең сахабасын җибәрә. Ул үзенең шушы хатын пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләмнең хатын Хәсрәүнең кул астында булган җирләргә дә идарә итүче кешеләр аркылы тапшырта. Һәм инде Хәсрәү аны шушы пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләмнең хатын алу белән Укымыйча, ачмыйча ертып ташлый. Шул хәтле тәкәббер була. Безнең колларыбыз ничек безгә дие җөрьәт итәләр язырга дип әйтәләр. Һәм инде үзенең Йәмәндәге әмирләрен Базан дип атала инде исеме, шушыңны җибәр, ике кеше җибәр ди, миңа ул кешене китерсеннәр ди. Ягъни пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмне ниндидер бер җинаятьчене тотып алып килгән кебек алып килергә тиеш булалар. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, Аллаһ Тәгалә аның дие патшалыгын ертты ди. Шушы пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм хатын ертканы өчен пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм шулай дип әйтә. Һәм инде теге кешеләр бәзән ике кеше җибәрә. Алар киләләр пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, иртәгә керсез ди. Тегеләре иртәгә кергәч, иртәгәсе көнне кергәч, Расуллаһ саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, сезнең ди җитәкчегезнең Хасрауны ди үзенең улы ук ди чәнчеп үтерде ди. Һәм чынлап та нәкъ шулай була, ахыр чиктә Базан үзе ислам динен кабул итә дип әйтәләр. Аннан соң инде Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи вәсәлләм башка якларга да юллый, Аман якларына да, Дамаск якларына да юллый һәм әйтергә кирәк, менә шушы зур җитәкчеләр арасыннан әле Илия Иерусалимда була ул вакытта императорга да Ираклий бит инде аңа да хат юллый. Ул вакытта Әбу Суфьян шул җирләрдә Иерусалимда булган була. Һәм император да Иерусалимда була. Һәм әйтәләр, Әбу Суфьян әле ислам динен кабул итмәгән була, ул вакытта мөшрик була. Император инде чакырып кертә ниләрне, мәккәлеләрне, гарәпләрне. Сезнең арагыздан дия Мөхәммәдкә иң якын булган кеше туганлык җепләре кайсыгызны бәйли ди. Һәм инде Абу Суфьян мине дип чыга. Император аңа 10 сорау бирә. Шулар арасында аның чыгышы, аның электән ди берәрсе идара иттеме, аның аңа иярүчеләрнең саны артамы, кимиме, берәрсе ислам дине белән ризасызлык биреп чыгып китәме ди, кемнәр ныграк иярә, байлармы, хәерчеләрме, сез алар белән сугышасызмы, кайсыгыз җиңә дип шушындый сораулар бирә. Абу Суфиян инде аңлатып бара, аның ди чыгышы, Мөхәммәднең чыгышы иң яхшы чыгыш ди. Аңа иярүчеләрнең саннары көннән-көн арта, аңа бигрәк тә фәкыйрь булган, мескен булган кешеләр иярә ди. Аның туганнары җитәкче булмады ди. Һәм инде безнең үзара сугышларыбыз була ди. Бер сугышта без җиңәбез, бер сугышта алар ди. Теге сорый, сезнең алар белән ди берәр килешүләрегез бармы ди. Тегесе әйтә, безнең әлегә солых ди. Иң начар сүзе шул була аның. Без белмибез әле ул ди, ничек нәрсә эшләр икәнлеген без белмибез ди. Ялганласы килә аның, ләкин инде гарәпләрдә ялганлау бик начар сыйфат була. Шул сәбәпле мин ди, шуннан да начаррак сүз әйтә алмадым ди. Һәм Ираклий аңлата, бөтен пәйгамбәрләр дә ди, иң яхшы нәселдән булдылар ди. Аның ата-бабалары җитәкче булмагач ди, димәк ул җитәкчелек өчен тырышмый ди, аңа омтылмый ди. Аның саннары, аңа иярүчеләрнең саннары арткач, димәк, ул хаклыкны сөйли. Ризалыкны белдергәч, инде шушы ризалык э, хаклыкны кабул итәләр, чөнки кеше хак динне кабул иткәч, ул аннан бер вакытта да чыкмый дип, шушы э, һәрбер әйберне инде аңлатып чыга. Э, сорый, нәрсәгә өнди ул сезне ди. Тегесе Абу Суфьян әйтә, бер Аллаһ Тәгаләгә тиңдәшлек кылмыйча, гыйбадәт кылырга өнди ди һәм ата-бабаларыбызның диненнән баш тартырга, туганлык җепләрен ныгытырга, шушы әйберләрне ул безгә өйрәтә дип әйтә. Һәм инде Ираклий әйтә, эх ди, мин аңа барып җитерлей булсам ди, мин аның ди аякларын юыр идем ди. Шул хәтле ул пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмне таный, мин беләдер идем аның чыгачагын ди, ләкин сезнең арагыздан булыр дип белми, уйламаган идем ди. Менә шушылай итеп, Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйткәнчә, дөреслектә китап әһелләре ди, аны танып беләләр Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләмне. Кемдер Аллаһ Тәгаләнең хикмәте, рәхмәте белән ислам динен кабул итте һәм үзен мәңгелек бәхеткә инде э, юлыктырды Аллаһның рәхмәте белән. Кемдер үзенең тәкәбберлегенә бирешеп, үзенең инде бу дөньядагы малны югалтасы, солтанатны югалтасы килмичә, инде үзенең тәкәбберлегендә кала бирде һәм үзен мәңгелек газапка дучар итте кызганычка каршы. Аллаһ Раббыбыз һәр барчаларыбызга да ныклы иман, тәүфик, һидәят, истикамәтләр насыйп әйләсен. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.